Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Исәнмесез? Абау Роберт, синмесең бу? Я не Роберт, я Рома. А Роберт кайда? Не знаю, я пришел смолток записывать. Не в этой студии разве? Ну, кыйын да килгән. Яхшы яңалыклардан башлы... Нет, я все-таки, я лучше смолток. Нәрсе булды гүзәл? Әллә төш күрдем шундан индидер. Нинди? Озын чәчле идең минем төшемдә. Просто мин төшемдә чәчләремне Head and Shoulders белән югам. Яхшы яңалыклардан башлык. Путин Камал театры артисткасы Люция Хамид Бекчентаевага Россия Федерациясының атказанган артисткасы исемен бирде. Котлыйбыз. Dota 2 Team Spirit буенча Россия командасы әлеге уен буенча дөнья чемпионатында җиңде. Әгәр сез берни дә аңламагансыз икән, шуны гына белегез. 18-дән 22 яшькәчә 5 егет компьютерда уйнап, $18 миллион акча аткан. Әйтмәде. Казанның Мамин дом кризис үзәгеннән 18 октябрьдә полицейскийлар Дагыстаннан килгән 2 хатын-кызны урлый. Кызлар безгә ярдәм эзләп Дагыстаннан качкан булган. Биредә яңа тормыш башламакчы була алар. Әмма билгесез кешеләр аларны кризис үзәгеннән үк алып китә. Татарстан полициясе берни эшли алмауларын әйтә. Урта гасыр бер адымга алда бара. Сораштырулардан күренгәнчә, Татарстанлылар илнең башка регионнарында яшәүчеләргә караганда эштән китүдән курыкмый. Чөнки татарларны эш пешмә камры күтәрелми калудан ары берни куркыта алмый. Бизнес хөкүмәттән вакытлыча булса да QR-кодларны гамәлдән чыгарып торырга сораган. Шул вакыт эчендә кешеләр прививка ясата алырлар иде диялар. Хөкүмәт каршы килгән, тиешенчә сорамаганнар ахыры. Казанда фонтаннар сезоны ябылды. 21 октябрьдән Казан паркларында фонтаннарны кышка яба башладылар. Шуңа күрә сезгә тиз арада кул юарга кирәк булса, кар яуганын көтәсегез була инде. Әйтмәде. Роберт. Суд Россияда Samsung Pay сервисын тыю кысаларында Samsungның 61 моделин сатуны тыйды. Apple шатлана, алардан күбрәк Кытайның Xiaomi'се бәхеттән сикерә инде. Татарстанда ялган QR-кодлар өчен 38 җинаять эше ачканнар. Аз бу, күбрәк кирәк. Һәрбер шундый җавапсыз җинаятчы кебек утырыр дип өметләнәбез. Ел дәвамында беренче тапкыр доллар курсы 70 сумнан да аскаррак төште. Былай барса тездән 2007 елга да кайтырбыз кебек тоела, әмма дә ләкин кебек лабаса. Ташламалы ипотеканы шәхси йортлар салуга да тотып булачак. Бу турда Мишустин белдерде. Агач йорт салмакчы идегезме? Котлыйбыз, әле генә ул берничә дистә меңгә кыйммәтләнеп тә куйды. Ассаламу алейкум, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Гүзәл, сине төштә күрдеме инде ул? Ну, получается, что да. Ой, пипец мин матур икән, ә? Сау булыгыз. Аузыңны яб әле, манекен да сөйләшә икән. Ярый, киләсе очрашуларга кадәр. Мин сине зарыга куермын, ладно? Модный миларыз, курткалар.